Түмен Камадан мощно КВН командасы. Пожалуйста, сәхнәлә Түмен Камадан иң шипер капитаны Каманың биш матур кызы. Нинди кыз? Нәрсә сөйлисең син? Мин синең кызы. Нәрсә бу? Әби хәер бирде. Шиштың что ли? Нинди кайыр? Ну, хәердә миңа яулык бирделәр. Мин ул яулыкны ачтым, карадым, анда бу кыз утыра. Син бит банкка барам дидең, акча салдыртырга. О, бу заемчик атала. Барс. Ну, все бетте. Мин сине бүген көне буе эзләдем. Мин бөтен больницага шалтыраттым. Бөтен полицияга шалтыраттым. Бөтен моргка шалтыраттым. Бөтен дусларга шалтыраттым. Син ник миңа безлимитка подключить иттең ул? Әйе? Алло, мин сезнең сыерны угладым. Башта мин аның беренче аягын кисеп аттым. Аннары икенче аягын кистем. Аннары өченчесе. Короче, ни, теге, нәрсә звонить итәм. Дуслар, бәлешкә килегез. Тукта, мин нәрсә әйтәсең килде сиңа? Син мине бер кашан да аңламыйсың. Акча алып кайтмыйсың. Эшләмисең. Баланы карамыйсың. Гомерең белән мине аңламыйсың. Тамагым кипте. Мне кажется, я русский. Шляп? Потому что мой прадедушка в 9 веке в походы ходил. Какие еще походы? Крестовые. Әйдә бит мин сиңа бу шүләр белән йөрисең. Шляп түгел инде, безнең команда, безнең яхшы номерлар бар. Әйдә яхшы номер булса күрсәтәбез. Син игълан ит. Только татарча. Давайте представим случай многодетной семья с... Марат, син Айгөлне ашаттыңмы? Ашаттым. Инсап белән урамга чыктыңмы? Чыктым. Айгөл белән уйнадыңмы? Уйнадым. Илгизне ашаттыңмы? Ашаттым. Да калтын. Мин бөтен ömrümдә эшләдем. Ярар. Утырмаса алдында балам Мин булмый. белән нәрсә эшлим? Бар кешенең бесит итә торган иптәше бар. О, Антон, син нәрсә яма аяк киеп алдың что ли? Что грязными ногами-то, а? Шул кешеләр башка ситуация. Антон, синең аяк киемең пешерә. О, спасибо. О, прическа яма что ли? Ташитты. Мин бардым. Мин китәм. Алина, тукта инде. Мин бит КВНны синең өчен уйныйм, синең өчен тырышам. Чынлап? Ой, ә мин аны гел-миңгерәү дип саный идем. Ничек мин ялгышканмын? Мин аңа күп бала тудырачакмын. Тиздән безнең оныклар булачак. Һәм бер матур көнне мин шатланып өйгә керәчәкмен. Ишекне ачам, ә анда Антон? Зачем ты надела мое платье? Мне кажется, я принцесса. Что ли? Марат, син мине аңламыйсың. Минем кияүгә чыгасым килә. Качан без өйләнәбез? Әйдә, хәзер өйләнәбез. Әйдә. Дорогие Алина и Марат, ваш корабль любви отправляется в мир гармонии и понимания. Жених, вы готовы быть с ней в горе и в беде? Әйе. В насилии и беспределе? Әйе. Когда в стране царит кризис и беззаконие, когда за углом вас поджидает опасность, а может даже Третья мировая война. Нәрсә сөйлисең син? Извините, я что-то увлекся просто. Мин аның өчен бөтен ömrümдә эшләячәкмен. Мин аны яратам. Даже если она заболеет. Әйе. Даже если она сильно заболеет. Әйе. Даже если она заболеет и болезнь будет неизлечимой. Ни сөйлисең син, ә? Вот просто понимаешь, у меня тут снимок есть, и вот это белое пятно меня немножко настораживает. Инде белый пятно, мине настораживает. Давай долго китабыз. Ладно. В общем, вы сделали сегодня свой первый серьезный шаг. Жених, можете поцеловать невесту. Не
невеста. Можете поцеловать рельсы. Капец, ты, конечно, ведешься. Ладно. В общем, добро пожаловать в семейную жизнь. Китем жаны яныңа, болыр жаның ипта жанына. Гөрләрдә бергә янайк, мәңгегә бергә булыйк. Бер-берегезне яратыгыз. Командалар икенче шәһәргә килгәндә, алар үз шәһәре турында шаярталар. Яисә икенче шәһәр турында. Без үзебезне дә, сезне дә кимсетәсе килми. Чего мы такие дура? Яны күтәрәбез дөньяны туздырабыз. Әтияни танышыгыз бу Илдар. Без аның белән өйләнешергә җыенабыз. Ey, татар жігіті екеніз. Исәнмесіз?